тамашачылар, Гонг ТВ каналында сезне йылдызлы алачык тапшыруы сәламле. Һәм без аның алып баручылары Артем Пескунов һәм Резда Салахова. Резда, беләсеңме? Җир йөзендә иң тиз үсә торган үсемлек нәрсә ул? Белмисең шул, белмисең. Ә мин беләм, ул бамбук. Ул бер көнгә 10 сантиметр үсәргә мөмкин. Ого. Әйе. Ә менә Илнур белән Алия үстергән үсемлек 1 минутта 1 метр үсте. Нинди тиристә үстерәләр микән алар үсемлекләрен? Нинди су сибәләр диген. Менә үзләреннән сорарга кирәк. Үзләреннән сорыйбыз. Кадерле дуслар, бүген бездә кунакта Илнур һәм Алия Сәхбетдиновлар. Без сезне күрергә бик шат, бигрәк тә якташлар буларак. Менә Илнур әфәнде, сез мөслимнән булып чыктыгыз бит әле? Әйе, мөслимнән, минем иптәшемнән мөслимнән. Сез икегез дә мөслимнән. Без мөслимләр. Мин генә монда. Юк, мин мөслим килми бит. Мин дә мөслим. Барыбыз да мөслимләр. Алай сән беренче сораушыннан башлый әле. Кайсы якларда тудыгыз, ничек үстегез? Нинди гаиләләрдә үстегез? Нинди гаиләләрдә кичкенәдән үк җырлап үстегезме? Җырларга яратыгызмы? Шул турыда беренче сорау. Әйдә, Алия Алия Парлы гаилә килгән сайын ире хатынына сүз бирә башлый. Сүз сөйләргә җиңгән кеше шикелле. Әйдә, сөйлә. Традицияны бозмыйга. Мөслим районы Исәнсев авылында тудым. Біз гаиләдә 4 кыз. 4-ебез дә җырлыйбыз. Сәхнәләрдә мин генә җырлыйм инде. Калганнары кайда? Урындыкларда. Медсестра, укытучы, экономист. Төрле Төрле профессияларда. профессиялар. Әйбәт. Мин мөслимнең үзендә тудым. Шунда үстем. Шунда җырладым. Шунда җырладым, шунда чыгыш ясадым, чөнки әти минем 15 ел дәврендә Зафатил культура мөслим районында иде. Инде культурадан мин еракка китмәдем. Без инде бәләкәйдән үк музыкальныйга йөрдем. Художественныйга йөрдем, барсында калдырмадым дигәндәй. Концертларга күп йөрдек инде, йөрттеләр, академик концертлар белән Казанга да йөри торган идек. Шулай итеп сәнгатькә ипләп менә кердем дә шунда кирип калдым. Казанга концертларга карарга йөри идегезме? Юк, академик концерт Мөслим районы куярга бара иде. Смотр концерты белән бара. Шунда катнаша идегез. Әйе. Хәзердә булган ял ул. Хәзердә булган. Кайда таныштыгыз? Таныштык без Лениногорск шәһәрендә. Ого, икегез дә мөслим була торып, Әйе. сезне Лениногорск таныштырды. Ничек алай? Мин укуны бетерә идем, Алия укырга Кирде. кирип бара иде. Вот шунда без Ул чыгып, сез чыгып барасыз, ул кирип Әйе. Сеңлесе таныштырды. Ул минем белән бергә укыды. Шунда сезнең арада мәхәббәт ушкыннары ишеп китте. Шуп китте дә, шупта киттеләр шунда бергәләшеп, канатлашып. Бергәләп. Әйбәт булган. Менә бүгенге көндә эстрадада сезнең кебек парлы дуэтлар, иҗади гаиләләр күп бит. Аларны әз дип әйтеп булмый. Шулай менә кайсы күңелегезгә якынрак дийекме, кайсыларын менә яратып карыйсыз? Бәлки кайсыннандыр үрнәк алырга мөмкиндер. Менә кайсы дуэтларны үрнәк итеп куйыр идегез бүгенге эстрадада? Алай үрнәк куярдай һәммәсенә дә үзенә хас булган яклары бар. Барсында һәр кешенең үзенә хас ягы бар бит инде. Менә клипларда шулай ук, җырларда шулай ук һәр кешенең үзенә ягымлы бер өлеше бар. Шул өлештән чыгып инде без инде әйтәлмибез, монысы булайрак дип әйтәлмим мин. Но бары якынрак дигәннәре бар. Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов. Илдар Хакимовларны менә Алияны бик ярата, Гүзәл Уразова белән. Инде мин әйтеп үттем инде, мин һәммәсенә дә менә шулай бер өлешен генә алам үземә. Һәрберсенә үрнәк Әйе. булык. Аларлык нишләп алмаска? Матур җырлыйлар. Клиплар үзенчәлеге турында сүз китте. Шуңа күрә сезнең клипка да күз салыйк әле җәмәгать. Әйдәгез. Şəşkələrinin xuş isləsi şəfəğəsini tonlarının şibərlər küb arası
Артынан бар сине сайлады. Алтын болып ағармын да, күміш болып тамармын. Махаббатымыз көгенде, йолдыз болып янармын. Алтын болып ағармын да, күміш болып тамармын. Махаббатымыз көгенде, йолдыз болып янармын. Шешкелері күліп тұрсыныға, тырыш бақы шашы керек. Тұрмышымның мәғінесі сен, менің үшін зор дәрі. Қаршылықлар бірні түгел, бар қанаты біздің иңде. Ярты сөзі білән аңлашып, яшәргә ясын жерде. Алтын болып ағармын да, күміш болып тамармын. Махаббатымыз көгенде, йолдыз болып янармын. Алтын болып ағармын да, күміш болып тамармын. Махаббатымыз көгенде, йолдыз болып янармын. Алтын болып ағармын да, күміш болып тамармын. Махаббатымыз көгенде, йолдыз болып янармын. Махаббатымыз көгенде, йолдыз болып янармын. Dostlar, biz devam etemiz. Efirde Yıldızlı Alaşık tapşırığı hem bizde konakta Aliye hem İlnur Səhbettinovlar. Mana siz klipte bir-biringizge matır sözlerine aytып turasız bitinden de altın, күміш деген sözler яңгырый шулайдыр. Siz turmuşta da şulay bir-biringizge şunday matır sözlerine aytып turasызмы? Ничек итеп эндәшәсез яратып? 10 жыл узылган, мына бергә турга әйтелә. Төрлесе әйтелә дисез. Жоқ, төрлесе әйтелмәй. Мына ничектер безнең бара тормыш матур сүзләргә ишетелә. Берсен Худай. Мына ничек дип әйтим, ырашып торган жугалы пока. Ул стадияга килеп җитмәдек буга әле. Сразу төшлибез. Мен YouTube'da киткәнсездер Бәлки инде. үтә киткән. Андыга барып җитәргә. Бенде оригинальный шундый берәр юкмы әйтелә торган бер-берегезгә оригинальный сүз. Жоқ инде безнең оригинал жоқ. Моторым да жаным. Моторым да жаным. Шуннан да моторы юк инде. Гегебет. Менә сез Илнур әфәнде клипта кулыгызга китап тотып йөрисез бит инде. Алияны күрмисез дә. Тормышта да шулай китаплар укыйсызмы? Кызыксынып торасызмы яңалыклар белән? Китап укыганым жоқ. Китап укырга яратмыйм. Мен көпчелек спортка якын, техника якын, стройка якын. Ну, әлбәттә инде Иҗатка якын. Иҗатка якын инде менә основной өлеш белән безнең шуңа иҗатка кирип китте хәзер соңгы араларда. Инде моңарча без строительство ягында ягында шуңа укырга күп туры килде, укыла сүз дә юк. Әлбәттә укымыйча булмый. Информация кирәк, информация белмичә берәй-бер дә эшләп булмый хәзерге дөньяда. Шулай менә әйттегез, төп эшләрегез сез гел җырлап кына йөрисезме, профессиональ эшме бу җырлавыгыз, әллә сезнең бүтән эшләрегез дә бармы, төп эшләрегез? Төп эшләребез бүген көндә Дом культурада художественный руководитель Җәлил бистәсендә. Сез Җәлилдә торасыз. Җәлилдә торабыз. Сез безгә Җәлилдән килдегез. Җәлилдән килдек кунакка.
Олия Мен балалар бакчасында музыка жетекчиси болуп эшлейм. Шулай да инде музыка белән ижад Бары белән бәйле, бәйле. бәйле. Менә безне шул сорау кызыксындыра бит инде. Нинди шифалы сулар сибеп үстердегез ул гөлегезне клипта? Нинди ачыш ул? Biz аны уйладык та клипнең сценарийсы төзелде. Күбелешләр эшләнде. Бәлки күбелешләр булды, шундый моментлар эшләнеп бетмәгән эшләрдә бит инде. В целом әйбәт чыкты клип, безгә ошады. Анда килгәндә без баш катырдык. Бүген ничек үстергә микән дип. Ул бит инде шундый матур үсергә тиеш. Ул эффектны чыгара тиеш. Но без анда бик күп төрле краскалар куштык бит. Шул краскалар формуласында акбурлар белән шунда бергәләшеп, шундый формула чыкты да, төтене чыкты. Пара чыкты да, шуннан соң үсеп китте безнең гөл. Монда сихерләү кирәк була. Химия. Сихер кирәк. Тормышта иң зур ясаган ачышыгыз нинди? Ачышмы? Иң зур ачыш минем Алия иде. Иң зур ачышым. Иң зур ачышмы? Безнең ачыш дип без бергә җырлау ачылды менә. Безнең бергә бер дә җырлап караган юк иде. Менә ничектер бер бәйрәмдә җырладык та, тавышлар туры килә икән дигән бер мнение ачыш ясадык. Вот шуннан соң без дуэтлар җырлый башладык. Шуннан замана. Дуэтлар җырлый башладык. Менә безнең ачыш бүгенге көндә иң олы куаныш дигән дип әйтергә була. Тагын бер куанычыгыз бар бит әле. Куаныш кызыбыз бар. Сез дәшмичә утырасыз әле. Кызыбыз Лиана бар. Аңа 10 яшь инде, менә 11 яшьтла. Тиздән 3нче класста укый. Шулай җырларга ярата. Җырларга ярата, сәхнәгә алабыз инде без аны концертларда, менә безнең концертлар белән башланды бит инде. Аларда алда чыгыш ясый инде җырлый. Жона. Жана. Иҗат. Әтиәниз кушканга гынамы, әллә Үзеннән чыгыр. Җырлый инде. Ярар, инде менә безнең инде һәр геройларыбызга блиц опрослары бар, сорауларыбыз бар. Аның дөрес җавап бирә алмасалар җәзалары бар. Шуңа күрә тиз генә сез 3 секунд эчендә сорауларга җавап бирергә тиешсез. Әгәр дә дөрес җавап бирмәсәгез, ничә тапкыр дөрес җавап бирмисез, шуның хәтләр сез чит телдә җырлап күрсәтергә тиеш буласыз. Әлбәттә, русча да ярый, инглиз телендә дә. Татар телендә генә җырламассыз инде. Татар телендә җырларбыз. Рус телендә җырларга мөмкин, инглиз, гарәп һәм Телемет хатында монда. Киттек сораулар мин бирәмме? Син бирәсеңме? Әйдә киттек. Беренче сорау. Алия лифтта ничәнче катка кадәр менеп җитә? 8нче. Әйбәт. Илнур кулына нәрсә тоткан килеш баскычтан йөгерә? Кофе һәм пакетта гамбургерлар бар. Пакет эчендәгесендә хәтерли. Клипта кайсы бүлмәне төтенләтәсез? Адресым белән тәрәс төбендә бу фотостудия бу, фотостудия. Клипта ул нинди бүлмә? Менә аның ишек тышындагы Фәнни лаборатория. Ярар. Бу инде Илнурга махсус сорау. Алияның плащы нинди төстә? Серый төстә. Әйбәт. Булар бит әзерләнеп килгәннәр. Гөлгәсез кем булып кычкыртасыз диләр бит килеп керүгә. Кем булып кычкыртасыз диләр. Булар әзерләнеп. Гөлгәсез нинди төстәге сыйыкча саласыз? Зәңгәр. Җырлатып булмады буларны. Зәңгәр менә кызыл дип тора. Шәйттан ярар. Ярашында җавап. Шулай да бәлки ялгышмасагыз да берәр чит телдә җырлап күрсәтү теләге уянмадымы соң? Жугал пока килми әле. Хам килми әле аңа. Ярар. Алайса соңрак бәлки килер. Менә сез инде белем буенча музыка училищесы дип әйттегезме? Шулай да белем буенча сез димәк икегез дә музыка училищесына бетергән кешеләр. Башка һөнәр анда икътисадчылар, ниләр, андай һөнәрләрегез, белемнәрегез юк. Высший. Сез төзелеш эшенә дә якын идегез. 10 ел дәврендә мин эшләдем производствода. Нефтяниклар тирәсендә эшләдем. Анда электромонтер, ЭХЗ, защита скважин, шуның буенча эшләдек без. Инде
Hünerler көп илмен. Hünerler көп, сварка ягынан да бүтүн якта. Егет кишиге 70 төрле һөнәрдә аз диләр бит, менә сез шуның үрнәге булып чыгасыз инде. Менә Асын алдык. Мен сорыйм әле бер сорау. Мен сорыйм әле. әйдәләр. Менә парлы артистлар инде сәхнәдә үзләренең кайберләре теге гел кочаклашып кына, үбешеп кенә йөриләр, үзләренең мәхәббәтләрен ачыктан ачык күрсәтәләр, үзләренең пар икәннәрен. Кайберәүләр күрсәтми инде үзләренең менә безнең кебек теге ирле хатын булганнарын яшьләр белән йөриләр. Юк, гомумән әзрәк үзләрен ничек дип әйтергә скромнырак тоталар. Сез ничек бу яктан? Кирәкме ул сәхнәдә мәхәббәтеңне менә Кочаклашып, Юк, үбешеп. без беләсезме, без җырга бәйлибез күбрәк. Без алай афишер итмибез. Менә. Без тыныч кына, тыйнак кына җырга тырышабыз. Безнең булай да шулайрак йөрелә. Инде җырга тематикасына туры китергә тырышабыз, бәлкем, сүздә юк. Әйе, кочаклашу да булып китә. Юк, кочаклашканабыз юк булай, үбешкәнебез юк әле. Юк әле. Юк. Җитәкләшәләр генә. Юк, анда юк, тирәнгә кермибез. Менә культура тирәсендә генә торабыз. Дөрес, яра. Менә сезгә Алием дигән җыр багышлады. Сез аңа җавап итеп берәр җыр Илнурым дигәнме, мәхәббәтем дигәнме, җаным дигәнме шунда багышларга. Аны күңелемнең кыллары дигән җыры бар. Тоже миңа багышланган җыр инде ул. Минем дә яңа җыр чыкты. Синсез дип атала инде. Ул Хәлил җифтегезгә багышланган. Тагын нинди бүләкләр ясыйсыз безгә? Менә 23 февраль җитә ди мәсәлән. Носки. 23-нә туган көне җитә. 29 январда. Менә Беләйк. Әзерлек. Мин белмидер, искә төшереп тора. Мин үзем онтам. ул да онытса нәрсә була инде аннары. Әлбәттә истә. Сихри төннең аяянда, аяз көннең кояшы. Син аемда, кояшымда, минем гомер юлдашым. Чәчкәләренең хуш ислесе, шәфәгъсине таңнарының, шибәрләр күп арасыннан бар сине сайладым. Алтын булып агармында, көмеш булып тамармын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармында, көмеш булып тамармын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Чәчкәләр гөлеп тасынга, тырыш бакчашы кирәк. Тормышымның мәгънәсе син, минем өчен зур дәрәк. Каршылыклар берни түгел, бар канаты безнең иңдә. Ярты сүзе белән аңлашып, яшәргә язсын җирдә. Алтын булып агармында, көмеш булып тамармын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармында, көмеш булып тамармын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармында,
премиясе лауреатлары да битсез. Менә ул да бит инде бүләк дигәннән искә төште шулай бит. Бик матур мәгърур кош формасындагы сын ияләре сез. Бу бит инде чыннан да масштаблы проект безнең өчен, сезнең өчен, тамашачылар өчен яңа проект. Менә бу проектта катнашу сезгә нәрсә бирде? Инде бу проектта катнашу безгә ул бер зур адым ясады. Аның җитәкчесенә бик зур рәхмәт Айдарга. Ул инде күп көчләр куйды аңа. Әлбәттә бит сезнең дә катнашып булганда алып бардыгыз зур концертына шулай бит. Инде артистлар күп кенә артистлар чыкты. Шулай ук без дә чыктык. Беренче адымны зур сәхнәгә без адымны ясадык. Инде алдагысында да уңышлар телик компанияга. Әйбәт, Манзара премиясен инде менә үссен, алдагысында уңышлары күп булсын. Инде монда бит безнең хәзер телевидениелар күп инде, әйбәт. Менә әлбәттә конкуренция булып, Гонок ТВ каналында зур түрәләр алсын иде дигән өметтә калабыз. Амин, амин. Һәм шушы Манзара музыкаль премияләрендә сезне дә кабаттан күрергә насыйп итсен. Алла бирсә. Амин. Тырышабыз, эшлибез. Менә эшлибез дигәннән, инде иҗат кешеләре менә җырлап та йөрисез. Димәк бит җырлыйсыз сез үзегезнең буш вакытыгызда. Ничек үй эшләрен ничек җитешәсез? Кызны үстерергә кирәк. Үзегез көндез үзегезнең эштә, аннан соң кич концерт куярга кирәк. Өйдәге эшләрне кем эшли? Өйдәге эшләрне Күрше эшли. Ремонт эшен үзем эшлим. Бөтен хатын кызга хас әйберне Алия эшли. И кызны дәрләрсенә хәзерли. Җитешәсез димәк. Җитешә. Барса бик әйбәт бик. Җитешә инде, җитешә. Мактап кына тора инде, Нурали, мактап кына тора Фәрин. Менә икегез дә иҗат кешесе булу бу сезгә ярдәм итәме тормышта? Әллә ниндидер аның бер уңайсызлыклары да бармы? Бер уңайсызлыгын да күрдем. Син күрәсеңме? Юк, ярдәм генә итәйин. Ярдәм генә итә. Көнләшмисезме соң? Менә мәсәлән, Алия бер матур җыр җырлады, аңа Фәрин дип кул шаптылар. Илнур анда бик җырламаган иде, аңа әзрәк шаптылар. Көнләшмисезме? Бер-беребезгә шатланабыз гына инде. Диме? Кушылып мин дә кушабам. Гырак шапсынар әле. Сызгыра. Әйе, сызгыра. Әйбәт, әйбәт. Менә сез бит инде хәзер авыллар буенча, районнар буенча концертлар белән чыгыш ясыйбыз дидегез, име? Менә шушы концертлар турында күбрәк сөйләшик, шул турыда сөйләсәгез. Концертлар мәсьәләсендә аны оештырырга безнең бөтен хәзер группада 9 кеше. 9 кеше. 9 кеше. Әйе, анда безнең катнашалар аккордеонист баян җегетләребез Илһам Мина Шакировлар, инде алар бөтен дөнья Россия буенча йөргән җегетләребез. Алар инде бергә эшлибез. Алар безгә һәрвакыт ярдәм итәләр. Бергәлектә йөрибез, аннан соң инде оператор җегетебез. Иң төп безгә ярдәм иткән әтинең ярдәме бик көчле. Ул администратор буларак. Ул администратор алып баручы буларак да, ул бит инде аның тормышы бәйләнгән инде ул бәләкәйдән хәзерге вакытлык стажы күп өлешләрне ул безгә әйтә, без шул эшләрне бетереп эшләргә тырышабыз инде. Димәк, сценарийларны да ул концертның Әйе, концепциясын күпчелек аңа тояндык, әйе. Чөнки җитешеп бетү мәү сәбәпле әтигә ул әйберне тапшырдык та, әти аны рәхәтләнеп кабул итте, алды. Бүген көндә шуңа эшлибез әле. Димәк, дәвәти, әти, әни, бала монда 3 буын бергә иҗат итеп йөрисез, әйме? Бу гаилә бизнесына әйләнә башлаган. Әйбәт. Хәзер менә кайсы районнарда чыгыш ясадыгыз да, алда нинди гастрольләр? Сорман районында авылларда куя башладык башта. Аннан соң чыктык Актанышның үзенә чыктык. Аннан булай Мөслимдә куелды, Мөслим авылларында куелды. И менә хәзер Леногорскига гына юл тотабыз. Казанга килергә җыендыңызмы? Шундый зур төркемегез дә бар икән, инде сценарийлар да язылган, инде поддержкаларыгыз да бар. Менә программасы әзер. Бәлки Казан сәхнәсендә инде балкырга вакыт җиткәндер. Ансына уйларыбыз бар, әлбәттә, инде менә опыт алып бетереп, до конца шорлап бетереп. Уйлыга килсәк, мен әйтсәм барам да инде. Кем әйтергә бирсен? Менә әйләнеп әйтәбез. Безнең уйлар бар, Шаяртугына булды. Әлбәттә инде без аны өстендә уйлыйбыз. Инде менә хәзер Казандагы дусларыбызга
шығып, білішіп, ниндейрәк форматта булырга кирәк икәнлеген аңсырына сөйләшергә кирәк бит әле. Форматы. Аны күрергә кирәк, аның кешесе белән сөйләшергә кирәк. Килеп былай гына куеп булмый дип әйтәсем килә. Ул җыр белән генә булмый. Беренчедән форматы, икенчедән аның бит әле финанс сораулары да. Ул финансларга да бар. Ярдәмсез дә булмый. Менә сорамакчы идем, җырлар бит инде. Үз җырлар авторлары кем? Кемнәр яза сезгә җырларны? Аранжировкалар язарга кирәк. Безнең иң күбе Хәмит Мәткәримов. Көйләре, сүзләре Айгөл Вәлиуллина сүзләрен язылган җырларыбыз бар. Илдар Ногманов һәм Риваль Хисматуллин эшли башладык. Сез махсус заказ бирәсезме? Менә Заказ ирмә багышланган менә шундый бер үзәгезгә җыр кирәк. Мәсәлән, Кайберләре әллә алар заказ язалар да, сез әзер җырны аласызмы? Без башта шигырен алабыз, менә башта шулай башланды без. Мин башта шулай башладым да бит, аннан соң ачыш булды дип, тәрҗемәләп карадык. Аннан соң дуэтлар заказ итә башладык. Дуэтка да инде алар инде без Хәмит дустым белән башладык. Әлмәттә тора бит инде ул якын, чөмдә кайтам, ул миңа җырлар ата. Аннан соң Айгөл Азнакайныкы, Айгөлдән алабыз. Тоже шулай алдык та ясап киттек аранжировкалар белән, тоже Әлмәттә генә. Җырлар бик Ата бирәләр безгә җырларны, без тыңлап карыйбыз күпчелеген. Ошаса алабыз. Көйгә күбрәк басым ясыйм мин инде, сүзләрне дә басым ясыйбыз инде. Сүзләр инде шуны күңелгә яталар. Безгә шигырьне җибәрәләр, оп, көйне бер 3 тапкыр яздырыла кайбер чагында. Ничә инде 3 тапкыр яздырыла? Менә ул беләсезме, беренчедән темп туры килми, икенчедән мотив туры килми шигырьгә. Менә минем әбиемә дигән бер җыр бар, аңа дискотечный җыр язып биргәннәр иде. Менә ул беренчедә туры. Әби аңламады. Әби аңламады. Шуңа күрә без аны сөйләштек тә, инде икенче форматта язырга булдык. Менә төрле сферада эшлибез. Безнең җитди җырларыбыз да бар, безнең бар җитди җырларда темага багышланган, безнең мәхәббәт турында түгел, туган як турында, әбиемә, әниемә, әтиемә, бабайга, Җизнәмә, кудама, Кылашыма. кызыма, күршемә. Җизнәләрне язасы бар инде хәзер, җизнәсе бар әле. Әлбәттә. Поддержка кирәк, җизниләр турында да җыр язарга кирәк. Обязательно. Киләчәктә ниләр, нинди яңалыклар көтик сездән? Нинди омтылышларыгыз бар, хыялларыгыз бар? Хыяллар күп, таулар обещать әйтмибез. Инде бүгенге көндә җырлар алабыз. Җырлар өстендә, аранжировкалар өстендә эшлибез. Күпчелек финанс ягын кайгыртабыз. Күбрәк эшләргә туры килә, төннәрен эшлибез. Туйлар, юбилейлар барабыз бит инде. Шулай дәрес. Тагын бер эшегез бар икән әле. Инде шушы өлештә эшләп, икенче сезонга туп торабыз яңа программа. Әлбәттә инде бугысында әйләндереп бетерәсебез бар. Быелгы ясалган программаны. Яңа җырлар сорыйлар, тамашачылар сорыйлар, үзебезнең дуслар сорыйлар, кая яңа җырларыгыз дип. Бар яңа җырлар яздырып бетерәсе бар. Әле алынганнары да күп. Инде яңа җырлар булгач, димәк, яңа клиплар да көтеләдер, бармы? Клипларны да уйладык. Кемдә төшерәсен беләсез инде? Оля әйтеп җибәрәле. Әйтеп җибәрәле. Шаймардан. Оля Шаймардан автокомпаниясының исемен әйтәле. Pixel Films. Production. Production дигән сүзе. Айдарга бик зур рәхмәт. Айдар белән инде әңгәмәдә торабыз, шалтырашып торабыз. Айдарга инде идеяларыңа әйтәле дип аңа инде тәңкәсенә тиеп бетерәм инде мин. Кая җибәргәләйин шунда текстларны, сценарийларны. Айдарга бик зур рәхмәт. Айдар инде һәр вакытта. Ул бер идеялар капчыгы бит инде ул. Идеялар капчыгы. Дөрес әйтәсез. Табарга гына кирәк. Дөрес әйтәсез. Барабы. Бик дөрес. Шалт кына бирә, әлбәттә ул бөтереп бирә, ул килеп чыга ул. Беләсезме, без беренче клипны төшердек бит инде. Менә юк барда гына шалт килә дә чыга менә идея. Шалт әйтеп барыла, ул сценарийдан кайбер чакта тойып та китәсең. Айдарга рәхмәт. Аңа уңышлар телик. Безне онытмасын. Без исенә төшереп торабыз шалтыратып. Килгәләп китербез. Инде уңышлар телик аның иҗади дусларына, оешмасына үссеннәр, куандырсыннар. Татарстанда бер көчле тагын бер конкурент компания булып торсын. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен.
Сезнең без инде үз чиратыбызда Шулай. сезгә дә әлбәттә уңышлар телибез. Сезнең гаиләгезгә, гаилә иминлеге, күңел тынычлыгы һәм әлбәттә иҗади уңышлар үзегезгә дә, кызыгызга да исән-сау шулай бергә иҗат итәргә насыйп итсен сезгә. Яңа клиплар, телевизорлардан сезне гел күреп торырга насыйп булсын, яңа җырлар, хит җырлар дип әйтергә кирәк, зур сәхнәләрдә сезне күрергә насыйп Һәм булсын. Казандагы беренче сольник концертыгызны көтәбез Көтеп калабыз. алайса. Әлбәттә. рәхмәт. Сез беренче кунаклар. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт шулай ерак араларны Җәлилдән үткәргән өчен сезгә рәхмәт. Исән-сау йөрегез. Сау булыгыз, уңышлар сезгә. Сау Рәхмәт. Сау булыгыз, уңышлар. Якташлар белән сөйләшүе шундый рәхәт. Туган якка кайтып килгән кебек булдым. Шулаймы? Шулай. Кадерле дуслар, шуның белән бүгенге чыгарылыш ахырына якынлашты. Сау булыгыз. Пока-пока.